Onurun tonlarını jiygansın sen miňa, bor gölün dolanıp. Şuraşu Бәхетле гаилә проекты кысаларында узды. Проектның төп максаты аерылышуларны кисәтеп, сабырлык, аңлашу кебек иң кирәкле сыйфатларны, гаилә кыйммәтләрен саклап яшәү, акыллы, тәрбияле балалар үстерү. Моның шулай икәненә Аккалфак оешмасының мөслим бүлеге вәкиле Илүсә Ислава да басым ясады. Мондый бәйрәмнәр инде системалы рәвештә үткәрелер дип ниятлибез. Кешеләрнең барыбер сораулары да була, ниндидер киңәш аласы килгән моментлар да була. Шушларны истә тотып, мондый бәйрәмнәрне ешрак үткәрергә уйлап торабыз. Шарага озак еллар тату гомер иткән гаиләләр белән бергә әле яңа гына парлы тормыш юлын башлаганнар да чакырылган иде. Алып баручы Рүзел Ихсанов гаиләнең ныклыгы күбрәк хатын-кыздан торуына басым ясап, ирне ир иткәндә, юк иткәндә хатын-кыз дигән әйтемнең дөрестлеген мисалларда раслады. Район башкарма комитеты урынбасары Марина Бадретдинова гаиләнең җәмгыять нигезенең бик мөһим өлеше булуын билгеләп үтте. Бәйрәмгә килгән яшь парларны котлап, бәхет, мәхәббәт теләде. Күркәм гаиләләребез белән кемдер инде әле менә яши башлаганы бер көн кемгәдер инде менә безнең күркәм икән гаиләләребез 47 ел та бер гаиләбез бар, менә 61 ел бергә эшләгәннәр безнең Мияссәр абый белән Люция апалар. Менә шундый гаиләләребез белән без бүген менә чакырып, һәр кайсы да сөйләшеп, үзләренең тормышыннан булган матур мисалларны уртаклашып, шушындый чарага җыелган идек. Бәйрәмнең иң өлкән кунаклары Бикмәш авылыннан 62 ел бергә яшәгән Люция апа белән Мияссәр абый Тахауфлар. 1960 елда кавышкан парлар тигез яшәүнең сыры хезмәттә һәм җитешлектә икәне белән бүлештеләр. 60 елны бетерәйгән әбине алып кайттым. Ул вакытта машина белән йөрү юк. Кашавай шанага ат җигеп, атка утыртып алып кайттым. Ну күчерем бар инде. Җитмәүчелек белән текмәдек бит, икебез дә эшләдек, икебез дә акчалдык, хәзер икебез дә пенсия алабыз. Бәйрәмгә килгән гаиләләр үзләре белән таныштырды. Алып баручы төрле кызыклы уеннар оештырды. Үләннәрнең файдалы үзенчәлекләре турында мастер-класс үткәрелеп, һәр гаилә үзенә ошаган бәхет чәе катнашмасын җыйды. Шара Җәмигъ мәчетендә чәй табыны артында дәвам итте. Мәчетнең имам хатибы Фәрит хәзрәт Аидов үтемле вәгазь сөйләде, аралашу осталыгы турында мастер-класс үткәрелде. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.